Алдағы кытлау бәйләмен біз Самара өлкәсе Нефтегорск районы Дмитриевка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Тимербулатова Сәгадәт Ибраһим кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Самара шәһәреннән балалары Әнисә Башарова, Наил һәм Татьяна Тимербулатовлар, Илдус һәм Анжела Тимербулатовлар, оныклары Альбина, тормыш иптәше Фәнил Шаймардановлар, Эльвира, тормыш иптәше Вадим Калли гаиләсе, Илдар, тормыш иптәше Анастасия, Дамир, Регина, оныкчалары Эрик, Алсу, Амина кытлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Газиз кешебез безнең 75 ел элек Николаевка районы Зур Ширкли авылында якты дөньяга аваз салган. Тормыш юлыбызда яшәү өлгесе булган әниебез, яраткан әбиебез, сөекле дәв әниебез. Син җирдә безнең иң газиз якын кешебез. Син балаларыңны тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тирбәткән, беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Яраткан әниебез, кадерле бекәебез, без дә сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Һәм бу олы юбилейны язмыш сиңа лайыклы килеш биргән дип дәлиллибез. Рәхмәт сиңа безне бар эшкә дә өйрәтеп үстергәнең өчен. Авыр минутларда бүген дә ярдәм кулыңны сузып, алтын киңәшеңне биргәнең өчен. Оныкларың сине үлеп яраталар һәм әбекәй дигән сүзләрен авызларыннан өзми яшиләр. Без кадерле кешебезгә саулык, исәнлек, безнең яныбызда озак яшәвен телибез. Раббым, бәла кайгылар, ачы хәсрәтләр читләтеп узсын. Газизыбыз, гомереңдә дә онытмый яшә. Без синең белән горурланып, синнән үрнәк алып, сиңа тик сокланып яшибез. Ана, нинди бөек исем. Ул бит безне тудырган, безгә яхшы булсын өчен бар шартларны булдырган. Без тәмле ашасын өчен, матур киенсен өчен, безнең әни бер кайчан да кызганмый үзенең көчен. Ул көләч елмаю белән нурлы якты дөньяны. Әни безнең кояш кебек, бик яратабыз аны. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыйбыз. Ни әйтергә теләгәнне без күзеннән аңлыйбыз. Әни, мин сине кочаклап, бәйрәмең белән котлыйм. Синең яхшылыкларыңны без бер кайчан онытмыйм. Синең тавышыңны ишетми тора алмыйбыз беркемдә. Ятим булып яшәүләре язмасынла беркемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балкып яшәре. Без бит сиңа горурланып, әниеп дип дәшәбез. Кайгыртасың һаман безнең хакта, яшәсәң дә гомер көзендә. Яшисең син сабыр, тыйнак кына, берни өмет итми үзеңә. Балаларда, инде оныкларда син күрәсең тормышның ямен. Безнең уртак бәхет кояшыбыз, һәр чак изге җанлы әнкәем. Безне уйлап яшәвең дә җирдә, шуңадыр да җаның тынгысыз. Яшәүгә көч һәр чак өстәп тора синең күңелеңнең җылысы. Кадерләүгә лаек тугры җаның, сиңа якын газиз һәр балаң. Без бәхетле җирдә син булганга. Рәхмәт сиңа, әй газиз анам. Кадерле Сәгадәт Ибраһимовна, изге теләкләрнең барысында кабул булуларын үтенәбез. Бәхетле булыгыз, мәңге балалар хөрмәтенә күмелеп яшәгез. Кайтам харча, авылыма әни янына. Тәрәз төпләрендә күркәм гөлләр, шатлык бөркеп тора җаныма. Тормышымның якты кояшы син, җаннарыма нурлар сибәсең. Синең өчен назлы кулларыңны бер туктамый килә үбәсең. Күзләремә
яшьләр бәреп чыга, тыныч кына килә елыйсы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Тәмле күчтән эшләр алып кайтам, шикердәшеп шәйләр эчәбез. Әниләрнең канат асларында каз бәбкәсе сыман үсәбез. Тормышымның якты кояшы син, җаннарыма нурлар сибәсең. Синең өчен назлы кулларыңны бер туктамый килә үбәсең. Күзләремә яшьләр бәреп чыга, тыныч кына килә елыйсы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Бисмилласыз әни бер көнендә бер эшендә эшли башламас. Ибер Аллам газиз әниемне ярдәмеңнән һич тә ташыламас. Тормышымның якты кояшы син, җаннарыма нурлар сибәсең. Синең өчен назлы кулларыңны бер туктамый килә үбәсең. Күзләремә яшьләр бәреп чыга, тыныч кына килә елыйсы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Әниемнең күңел җылысы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Тимербулатова Сәгадәт Ибраһим кызын ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән Зур Ширкли авылыннан племянницалары Абукаева Гөлия Миралиевна, Рамазанова Мәвлүдә Миралиевна, Ильясова Айша Миралиевна, племянниклары Рахмаев Муса Миралиевич, Рахмаев Али Миралиевич, Никулинадан племянницасы Ахметова Әминә Миралиевна котлап, бар күңел җылысын җиткерергә ашыгалар. Туганнарсыз бу дөньяның яме дә, тәме дә булмас иде. Туганнарның кадерен белеп яшәргә тикмә генә өндәми торганнардыр. Чөнки кем соң туганнардан башка синең кайгы шатлыкларыңны белешсен? Сине сүзсез кем аңласын тагынды? Менә инде без дә якыннарыбыз белән бик тату яшәп киләбез. Алар һәр вакыт безнең күңелдә. Еракларда яшәсәләр дә, алар хакында бер генә минутка да онытмыйбыз. Киресенчә, аларны гел сагынып яшибез. Кадерле Сәгадәт апабыз, сабыр җанлы апабыз, кадерлебез безнең. Синең киң күңелең, йомшак, юатучан мөнәсәбәтең, безгә карата олы мәхәббәтең һәр эшеңнән, һәр сүзеңнән сизелә. Көн барышында шалтыратышмасак, тавышыңны ишетми калсак, көннәр дә бушка узган шикелле тоела. Якыныбыз безнең, рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән котларга. Җир шарында нинди иң биек тау булса, шул кадәр сиңа исәнлек. Нинди иң тирән диңгез булса, шуның кадәр бәхетләр телибез. Сагыну сагышларың артта калып, шатлыкларга күмелеп яшә. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Кайчан барсак киң күңелең белән каршылыйсың ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә синең әйткән җылы сүз белән. Эзләсәң дә табып булмый синең кебек изге җаннарны. Кулдан килсә бүләк итәр идек һавадагы йолдыз, айларны. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык тулы куанычлы озын гомер сиңа телибез. Апабыз, газиз җаныбыз, менә бәйрәмең җитте. Күк йөзендә йөзгән болыт таралып якка китте. Күрәсеңме, көзге кояш сиңа җылы елмая, назлы нурын сирпеп сиңа биектән бәхет коя. Килер кабат язлар озакламый, алда көтә гомерләр, синең хөрмәткә сайрарга сандугачлар килерләр.
Құтлы булсын туган көнең, ашсын шынга хыяллар, әле ярый, әти-әниең безгә сине туганнар. Хөрмәтле Сәгадәт Ибрагимовна, туган якларыгыздан сезгә бүләк буларак җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Туган көн жаннарыны мұңға шумдырған шағы, дуслар жиылған шағы, яраткан жырлар табып, гүрі келе табын. Туганнар жиылған күн, гүле қолап тұрған күн, кім үшінде бик қадірлі бәйрәм биту туған күн. Туганнар жиылған күн, гүле қолап тұрған күн, кім үшінде бик қадірлі бәйрәм биту туған күн. Бакаллар күтәріп, тіләкләр дип үтәлеп, тәбриклик туганны, шат бәхетле булганны, матур табыны кырганны, котлау сүзләрен табып, гүрі килә табын. Туганнар жыйылган күн, гүле коллап тұрған күн, кем үшінде бик қадірлі бәйрәм биту туған күн. Туганнар жыйылган күн, гүле коллап тұрған күн, кем үшінде бик қадірлі бәйрәм биту туған күн. Туганнар жыйылган күн,